Бу көннәрдә район хуҗалыклары басуларында техника гөрелтесенең тынып торганы юк. Авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә бик тынгысыз чор, сенаж салу, печән хәзерләү кебек кичектергесез эшләр барыша. Район авыл хуҗалыгы идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, бүгенге район буенча 5318 гектарда күп еллык үләннәр чабылган. Бу планга карата 57%. Шулай ук, кышлату чорын хәстәрләп 1815 тонна печән әзерләнеп, базларга 18379 тонна сенаж салынган. Бер үк вакытта кырларда туфрак эшкәртүдә оештырылган. Терлекчелекнең нигезе ныклы азык базасы булуда икәнлеген аңлаган хуҗалыклар явым-төшемсез көннәрнең һәр минутын саклы куллана. Сенаж салуда Урожай токымчылык заводы җәмгыяте Маяк Куйбышев исемендәге кооперативлар алдынгылар рәтендә. Безнең иҗади төркем Муса Гәрәев исемендәге кооперативында барган хезмәт белән танышып кайтты. Биредә беренче сөтчелек товарлыклы фермасы янында урнашкан азык базына 120 гектар майданны биләгән күп еллык үләннәр чабылып сенажга салына. Бүгенге көндә Муса Гәрәев исемендәге хуҗалыкта 1580 баш ірі мөгезе мал исәпләнеп, шуларга азык әзерләү вакыты башланды. Бишкорай фермасында сенаж салу әйбәт кенә темпта бара. Бугай дәрестә алдагы көндә һава торышын әйбәт булып, азыкларны сәнсәгенә салып бетерергә, печәннәрне әзерләп, йөп коясы бар. Иң тәүдә МТЗ 12-21 һәм МТЗ 82 тракторларына тагылган ЖВЗ 7 чабу агрегаты белән Рәфил Калимуллин һәм Рәсүл Солтан Гәрәев үләнне тезмәләргә салса, 2 дон 680 М азык әзерләү комбайннары чабылган массаны уруда катнаша. Әлеге хезмәтне хуҗалыкның уңган механизаторлары Ленир Гәрәев һәм Венер Дәүләтовлар үти. Инде ташуга 8 берәмлек техника җәлеп ителгән. Водительләр Таһир Марванов, Ирек Самикуллин, Илгиз Мирсаяпов, Искәндәр Марванов, Марат Хасаншин, Әхсән Исаев, Николай Маркилов, Әнвәр Корбановлар җил тизлегендә яшел массаны тәгаенләнгән урынга кайтарып бушата. Ферма территориясендә учет эше башкарылып, барыда теркәлеп барыла. Базга кайткан яшел масса эттерелеп, тыгызланып куела. Биредә дә 2 берәмлек техника эшли. Т-150 тракторын хезмәтләндерүче Рәфис Мустафин сенажны тапауда өлгерлек күрсәтә. Әлеге хуҗалыкта 3000 тоннага якын сенаж, 300 тонна печән әзерләнгән. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.